53 яш иде, ең үлкен яштәге тигәк, һәм инде шулай 58 яш. Актаныш районы ЗАГС бүлеге җитәкчесе кызыклы саннар китерә. Узган ел иң өлкән бала табучы хатын-кызга 53, әти кешегә 58 яшь булган. Бу аларның 3нче һәм 4нче сабыйлары. Гомумән районда былтыр 153 бала дөньяга килгән. Аерылышучылар саны кимегән, 82 пар язылышкан. Иң яшь кияүгә чыгучыга безнең инде 18 яшь булса, иң иртә бала табучы шулай ук инде безнең 19 яшь булды. Бик иртә кияүгә чыккан безнең парларыбыз күптәннән юк. Күбрәк инде безнең карап торганыбыз менә үзебезнең мәгълүматларны һәм статистиканы гомумән инде менә 30 яшьтән өлкәнүгә табарак инде безнең күбрәк инде парларыбыз бәбәйләрне кайталар. Республикада соңлап кына бала алып кайтучылар саны арта дип борчыла белгечләр. Узган ел беренче сабыйларын 25-29 яшьтә табучылар күп булган. Наблюдается некоторое увеличение количества татарстанцев, становящихся родителями. 35-39 һәм 40 яшьтә әни булган кешеләрнең артуы күзәтелә. Узган ел туган барлык сабыйларның саны буенча 39% гаиләдә беренче, 33% икенче, 19% өченче һәм 8% дүртенче балалары. Бала туучылар саны буенча Татарстан Идел буе округы буенча беренче урында тора. Узган ел 36700-дан артык сабый дөньяга килгән. Биектау районында яшь гаиләләр саны арта. Бу Казанга якын булу белән аңлатыла дип җитәкчелек. Яшь гаиләләр саны да 1000 белән дисәк дөресрәк булыр. Ел саен 1-2 балалар бакчасы мәктәп төзелеп тора. Барыбер балалар бакчасына чират кимеми. Бүгенге көндә 2100 бала чиратта тора, 2000-дән артык укучы икенче сменада укый. Ел саен беренче сыйныфка 1000-дән артык бала укырга керә. Татарстан гаилә коручылар саны буенча да алдынгылар арасында 2023 елда 25219 мең пар өйләнешә. Иң өлкән кияү егетенә 88, әкеләшкә 81 яшь булган. Республика округта аерылышучылар саны буенча да азрак булган төбәк. 1000 кавышучыга 566 аерылу туры килә диләр. В Республике Татарстан наибольшая доля разводов. Республикада аерылышучыларның күбесе яшьләргә түгел, 10-15, 15-19 ел яшәгән парларга туры килә. 20 ел эчендә гаиләдән китәргә теләүче ир-атларның саны 68%-ка кимегән. Күбесе бер тапкыр һәм гомерлеккә өйләнәм дигән кагыйдәне исәптә тота. Лейла Фазлыева аерылышучылар санын киметү юнәлешендә эшләргә кирәклеген белдерде. Быел бигрәк тә, чөнки 2024 Владимир Путин указы нигезендә гаилә елы дип игълан ителде. Каждое обращение должно быть рассмотрено. Мөрәҗәгать итүчеләрнең сорауларына җаваплырак карарга кирәк. Аларны ишетү һәм проблемаларның асылын аңлау зарур. Шулай ук документларны тутырганда ялгышлар җибәрмәгез. Аннан соң аларны төзәтү кыенрак булачак. Узган елны рождение ребенка дигән яңа порталда эшли башлаган иде. Аның буенча күп документларны ЗАГС бүлегенә килмичә дә теркәп була. Лейла Фазлыева әлеге эшне дәвам итеп, яңалыкларны вакытында кертеп барырга чакырды. Чулпан Касыймова, Гадел Мендубаев, Яңа гасыр каналы.